Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala şu cuma günlerimizni mübarek kılsın. Allah Teala'ya etken her bir maqtawlar, hamd seneleri biz ona erişip, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge direktörlerimizden çıkan salavat şerifeleri, selamları biz erişe kursun. Allah Teala bizge iki dünya baxtın derecesini baylığın versin. Hamdaki Allah'ın koşkanların ötep yağanlarından tıyılıp şu ömürlerini iman bilen öterge, iman bilen Allah huzuruna kelip va'da etken cennetlerine kirerge nasip eylesin. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün silep gidesi sözümüz bulur inşallah şulay yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge beyli bulgan tema, ol da bulsa salavatlar aytı turunda, ham salavatның faziletleri, istendikleri, savapları turunda. Siz indi muhterem kardeşler, көп işitkeniz бар salavatlar turunda vagazlar, hammanı yışkına iske çirip turarga kerek. Çünkü salavat aytırga, zikirler aytırga, kay vaqtda irine biz unutup jiberemiz. Dersin aytkanda, endi belgili bir salavatlar, zikirler bilen ayta başlasan, birer saat kite. Kim degende bir saat kite. Mesela men özümden ayta alam, bulay sanap oturganda belgili bir zikirlerini endi ol tege bazada aytganda şulay bit ayta başlasan, birer saat vaqt kite şundan da. Bir saat vaqt köpmü azmi? 24 saatda. Bir qaraganda köp tə kebek şulay bit. Lakin şul vaqtda bir saatni indi oturga bula. Telefonda da, televizorda qarab oturga bula, сөйләшеп тә oturga bula şulay bit. Şoňa görä dә bir saat ol köp түгел. Мәсәлән, әгәр дә кеше инде машинада бара икән, я булмаса автобуста барса бигрәк тә бу салаватларны, зикрләрне әйтеп барырга ул бик зур мөмкинчелек. Тәсбих алып шулай бит, җәяү генә барган чиракта, юлдан барганда шулай бит, аласың, зикр әйтеп барасың. Булар бөтенесе мөхтәрәм кардәшләр, инде үзегез белеп торасыз шулай бит. Бардык әҗер савап кына, һәм инде син вакытыңны бушка үткәрмисең. Аны хикмәте дә шунда. Зикрләрнең, салаватларның хикмәте дә шунда, син аны эшли аласың башка эшне эшләгән вакытта. Мәсәлән, барганда, утырганда, караганда бер нәрсәгә шулай бит. Яки булмаса кешеләр сөйләшеп утырганда син зикр кылып утыра аласың. Намаздан айырмалы буларак. Намазда алай эшләргә ярамый. Чөнки намазда син намазга кирип китәсең. Син басып торырга тиеш, билгеле бер юнәлешкә карап торырга тиеш, йөри алмыйсың шулай бит. Әмма зикр салаватлар менә шушы безнең калган көннәребезнең, калган вакытыбызны, намаз араларын тутыра торган әйберләр. Инде элеккеге без көннәрдә сөйләргән идек шулай бит салаватның фазилетләре турында. Һәм күп сөйләп киттек, салават хәтта дуга булып та кулланыла дип. Мәсәлән, син дугаңда бары тик салават кына әйтеп утырасың икән, бүтән бер нәрсә сорамасаң да була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер кеше килеп шулай сорау бирә, шулай бит. Мин ди дуганың эчтән берен салават әйтеп үткәрәм ди. Бу ярыймы ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ярый ди, күбрәк әйтсәң дә була ди. Яртысын әйтимме ди? Ярый ди, күбрәк әйтсәң дә була ди. Бөтенесен салават әйтимме ди? Алы ярый ди. Хикмәт нәрсәдә? Әгәр дә син дуга вакытында салават әйтәсең икән, салават кына әйтәсең, бүтән бер нәрсә сорамыйсың. Аллаһ Тәгалә сиңа нәрсә кирәк, шуны бирә. Син сораганда түгел, нәрсә кирәк, шуны бирә. Аллаһ Тәгалә яхшы белә сиңа нәрсә кирәк икәнен, син үзең белмәскә мөмкинсең. Аллаһ Тәгалә сиңа нәрсә кирәк, шуны насыйп итә. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, салаватны дуга буларак та без кулланып булганын беләбез. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, проблемалар, борчулар килгән вакытта, я булмаса дуга кабул булсын өчен дә салаватны кулланыла. Мәсәлән, ахырдан дуганың ахырында салават әйтеп куйсаң, Аллаһ Тәгаләне мактап шулай бит, сез беләсез, ул инде дуганың кабул булуына сәбәпче булып тора. Шуңа күрә күп кенә дугаларда ишетсәгез әгәр дә дуганың ахырында Аллаһны мактау яки салават сүзләре әйтелә. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, дуганың, салаватның фазилетләре турында без сөйләгән идек. Бүген инде башка төрлерәк хадисләрне искә төшереп китәрбез шулай бит иншаллах. Иң беренчесе, салават нәрсәгә без әйтәбез соң дисәк, әгәр дә салаватны әйтә Аллаһ Тәгалә үзе һәм аның фәрештәләре. Без алардан өстен була алмыйбыз. Әгәр без әйтмибез икән, алар әйткәндә шулай бит, без нәрсә акыллыракмыни, өстенрәкмени алардан шулай бит. Бу инде ахмаклык булыр иде. Шуңа күрә дә Коръәни Кәримдә шулай бит Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, инналлаһа ва малаикатаху юсаллуна алан-наби, я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Аллаһ Тәгалә ханыманың фәрештәләре Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтәләр. Иман китерүчеләр, салават әйтегез һәм сәламнар әйтегез
Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә диелә. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә һәм аның фәрештәләре салават әйтә. Менә бу аятны чит илдә, бездә әле моңа башлары җитми. Җитте, барып җитте, күрдем, бер урыс та шулай дип сөйләгән иде. Инналлаһа ва малаикатаху юсаллуна алан наби. Менә бу аятны алар тәрҗемә иттеләр ничек итеп? Аллаһы Тәгалә намаз укый дип. Намаз уку ул бит инде табыну, безнең мәгънәдә шулай бит. Димәк, Аллаһы Тәгалә пәйгамбәребезгә табына. Менә сез бер Алла турында сөйләсез ислам динендә ди, сезнең Аллагыз пәйгамбәргә табына ди. Үзенең пәйгамбәренә табына ди. Менә карагыз Коръәндә ди. Әлбәттә, алар гарәп теленә якында килмиләр, белмиләр, һичшиксез шулай бит. Алар гарәп телен белә дә алмыйлар. Мөселман булмаган кешеләр. Чөнки аны мөселманнар да белми гарәп телен бүген. Алар түгел. Мөселманнар гарәп хәрефләрен дә укый да алмыйлар бүген. Шулай бит, аны мөселман булмаган кеше каян белсен инде. Мөселман да укымаганны. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, алар инде гарәп телен белмичә шулай тәрҗемә иткән булалар. Ләкин саллу дигән сүз, шулай бит яки салля, ул инде төрле артикль белән куллану белән сәбәпле, я булмаса ниндидер Аллаһы Тәгаләгә карата шулай бит инде, ул башка мәгънәгә ия. Мәсәлән, галимнәр нәрсә диләр? Аллаһы Тәгалә әгәр дә әйткән икән, салават әйтә пәйгамбәребезгә дип, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, бу нәрсә нинди мәгънәдә килә? Аллаһның рәхмәте була пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә, яки Аллаһы Тәгалә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне фәрештәләр алдында мактый. Салават шуны аңлата. Аллаһы Тәгаләнең салаваты. Фәрештәләрнең салаваты нәрсәне аңлата? Дуа, истигъфар кылу. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм өчен алар дуа кылалар, истигъфар, гафу сорап. Инде без салават әйтсәк, мәсәлән, саллаллаһу алейһи ва сәлләм дип без әйтәбез шулай. Аллаһы Тәгаләдән салават сорыйбыз. Бу нәрсә? Аллаһның рәхмәтен сорыйбыз пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә. Ягъни бездән ул шуны аңлата. Шуңа күрә дә нәрсә генә булса да, салават ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне мактау. Аңа Аллаһы Тәгаләдән нәрсәдер теләү, ягъни изгелек теләү, яхшылык теләү. Менә салават ул шуны аңлата. Чөнки салават дигән сүз безнең татар телендә бар, ләкин ул салават күпере диләр. Шулай бит, салават күпере бүген бөтенләй әллә инде ямьсез мәгънәгә әйләнде. Шулай бит инде. Хәзер ул башка төркемнәрнең символы булып тора. Әмма инде безнең татар телендә салават күпере дигән сүз ул радуга. Шуны аңлата. Нишләп алай аңлаткан, мин дөресен әйткәндә әйтә алмыйм, тикшергәнем юк бу мәсьәләне. Бәлки инде салават күпере күргәч салават әйткәннәрдер, кем белгән, валлаһу агалам. Элек бит инде татар кешеләре Аллаһны искә ала торган булганнар, гел салаватлар әйтеп яшәгәннәр. Ул хәзер генә сүгенеп яшиләр, урысча сүгенәләр, сүгенгәндә дә. Шуңа күрә хәзер инде нитте, бераз татарлар үзгәреп китте шулай бит. Икенче төрле татарлар хәзер, элекке кебек түгел. Шуның өчен дә салаватның мәгънәсе ул инде мактау дигән. Аллаһы Тәгаләнең мактавы, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мактавы, аны шулай бит, менә шулай салават мәгънәсенә ия. Инде мөхтәрәм кардәшләр, салават әйткән очракта нәрсә була? Бик күп хадисләр бар салават әйтү турында. Монда бөтен хадисләр түгел, әмма инде хадисләр шуннан да бик күп. Бер караганда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ничек инде аңа үзенә салават әйтүне безгә әйтеп калдырган. Мәсәлән, миңа салават әйтегез дип, бу бит инде ничектер тыйнак түгел, шулай бит. Тыйнаклык, ниндидер тыйнаклык юк монда. Бер караганда, мине мактагыз. Мине мактагыз. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне без бит ничек итеп мактыйбыз? Син матур, син чибәр дип мактамыйбыз, шулай бит. Мәсәлән, хәзер бит мактыйлар падишаһларны, президентларны. Генералов анда, Сансалики там тегеләй, булай һәм башкасы. Юк, алай дип макталмый, шулай бит. Без нишлибез? Аллаһы Тәгаләдән сорыйбыз аның өчен Аллаһның рәхмәтен. Ягъни бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үзен мактау түгел. Бу безнең Аллаһы Тәгаләгә дуа кылуыбыз. Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итүбез. Монда эго дигән нәрсә юк. Мәсәлән, син конкрет менә шушыны кешене мактыйсың. Син бит әйтмисең, ул фәлән анда гарәпләрнең атасы дип, шулай бит. Андый сүз юк, андый эпитет юк.
Бар мәсәлән, бездә шулай бит вождь народов дигән нәрсә. Вождь народов шулай мактау сүзе. Ләкин анда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең андый мактау юк. Гарәпләрнең атасы юк, ул бит гарәпләрнең атасы түгел. Ул Аллаһы Тәгаләнең улы да түгел шулай бит. Андый мактау түгел, Аллаһы Тәгаләгә дуга кылу бара бу очракта. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мактау ул безнең Аллаһы Тәгаләгә дуга кылуыбыз, ягъни Аллаһның берлеген ныгытуыбыз үзебездә. Аллаһы Тәгалә белән элемтәне ныгытуыбыз. Шуңа күрә бу очракта инде моны без шулай кабул итә алабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Мен салла алейя салатан саллаллаһу алейһи биха ашран." Кем миңа бер салават әйтә, Аллаһ Тәгалә аңа 10-ны әйтә ди. Ягъни без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне бер мактасак, Аллаһ Тәгалә безне мактый 10 тапкыр. Чөнки нишләп алай? Бер изгелек өчен 10 савап бирелә. Димәк, бер изгелек эшләдек, Аллаһ Тәгалә безгә аны 10 тапкыр арттырып бирә. Бер салават өчен. Без, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне мактап, үзебез макталабыз. Бер мактаган өчен 10-нан бер бирелә дими, шулай бит. Сезгә дә әзрәк илеше чыга дими. Юк. Мәсәлән, анда берәр кешегә взятка биргәндә шулай бит инде сиңа илеше чыга. Әзрәк кенә. Син мәсәлән взятканы аласың да, тегендә алып барып бирәсең, әзрәк үзеңнең процентыңны тыгып җибәрәсең инде шунда. 10-нан берен дип әйтик инде. Ләкин бу очракта, мөхтәрәм кардәшләр, син арадашчы, син дуга кыласың, әмма сиңа ул артыгы белән әйләнеп кайта. Монда дөнья законнары түгел, монда бу очракта дөнья кануннары түгел. Монда кешбек бит мәсәлән кайта шулай бит 5%. Бер акчаны әрәм иттең, сиңа кайта 5%, 10%. Сиңа бер вакытта да кайтмый 1000%. Монда Аллаһы Тәгалә сиңа кайтарып бирә, мөхтәрәм кардәшләр, 10 тапкыр арттырып. Менә бу гаҗәп нәрсә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм салават әйткән саен безнең дәрәҗәбез күтәрелә. Аның дәрәҗәсе Аллаһ Тәгалә каршында билгеле, ул инде Фирдәүстә. Ул инде василәдә, дөресен әйткән, ялгыш әйттем. Василә дигән дәрәҗәдә, аны гарантия. Әмма аны мактаган саен без үзебез, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең дәрәҗәбез күтәрелә. Икенче хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Саллу алейя фа инна салатакум алейя закатун лакум ва иннаха адгафун мудагафа." Миңа салават әйтегез, миңа салават әйтүегез ул сезне чистартады. Мине түгел, сезне чистартады. Сезнең үзегезгә кирәк ул. Ягъни арттырып сезнең үзегез чистарасыз. Салават әйткән саен безнең гынахлар бетә. Салават әйткән саен безнең йөрәк чистара. Без үзебез чистарабыз. Без үзебез үзгәрәбез, мөхтәрәм кардәшләр. Кай вакытта бит менә сырыйлар, ничек итеп чистарырга, гынахлар бетергә, тәүбә итәргә һәм башкасы. Кай вакытта без уйлыйбыз, инде Аллаһ Тәгалә мине гафу итмәстер дә дип. Салават әйтеп без моңа ирешә алабыз. Аллаһ Тәгалә безне чистарта салават аркылы, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мәхәббәт аркылы, аны ярату аркылы. Шуңа күрә дә бу инде салаватның тагын бер дәрәҗәсе. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ла таҗ'алу кабри гайдан ва саллу алейя фа инна салатакум таблугуни хайфу кунтум." Минем каберемнән бәйрәм ясамагыз. Монда галимнәр аны ике төрле ничек тәфсир кылалар. Беренчесендә бәйрәм ясамагыз, ягъни минем каберем тирәсендә теге ниндидер анда мәҗүсиләр кебек бәйрәм әйберләре оештырмагыз. Икенчеләр әйтә, сәләфиләр әйтәләр, еш Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына йөрмәгез, каберләренә табынмагыз дип инде. Тагын бер төрле галимнәр әйтәләр, бәйрәм кебек сирәк булмасын сезнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килүегез. Мәсәлән, бәйрәм бездә 2 генә бәйрәм елына. Көн сайын бәйрәм түгел, шулай бит. Бәйрәм сирәк була торган әйбер. Шуңа күрә сирәк булмагыз, сирәк йөрмәгез минем каберемә дип тәфсир кылалар. Киләк ешрак килегез диелә. Һәм нәрсә ди? Миңа салават әйтегез, кая булсагыз да сезнең салаватыгыз миңа килеп җитә. Без монда үзебезгә кирәк файданы ничек ала алабыз? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына бармасаң да, кабере янында булмасаң да,
Қая ғана салават әйтсең де, бұл салават Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямға барып жете. Ол аны ишете. Хадислер бар, Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бірнеше хадисінде болайды. Бірсінде әйте, менің қабірім янында фәріште тұрады. Меңа бірер кіші салават яки сәлем әйтсе, ол меңа әйте, фәлән кіші сеңа салават әйтті, сәлем әйтті ди. Икенче бір риваятында әйтте Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде, жер йөзендә фәрештәләр йөрейди. Һәм салаватны, сәламны ишетеп алгач, алар аны миңа китереп җиткезәләр ди. Әлбәттә, булар бөтенесе бергә кушылган да булырга мөмкин. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга җиткезелә шулай бит. Ләкин син аның кабере янында сәлам әйтсәң, салават әйтсәң, ул аны шундук ишетә. Синең тавышыңны ишетә. Шуңа күрә без Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям янына килгәчтән аңа сәлам бирәбез. Ассаламу алейка я айюхан наби дип, шулай бит аңа сәлам бирәбез без. Ни өчен? Чөнки ул безне ишетә һәм безгә җавап бирә. Ләкин без инде җавабын гына аның ишетмибез. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, кая булсак та аңа салават әйтсәк, ул аңа барып җитәчәк ди. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер хадисендә Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Минем янга Җабраил фәрештә килде ди. Һәм әйтте ди: И Мөхәммәд, لا يصلي عليك أحد إلا صلى عليه 70,000 ملك ومن صلت عليه الملائكة كان من أهل الجنة." Әгәр дә ди бер кеше сиңа салават әйтсә ди, Җабраил алейһиссалам, Җабраил фәрештә килеп әйтте ди, бер кеше сиңа сәлам әйтсә ди, 70,000 фәрештә ул кешегә салават әйтә ди. 70,000 фәрештә. Әгәр дә инде фәрештәләр кемгәдер салават әйтә икән ди, кемнедер мактасалар ди, ул кеше җәннәт әһле булачак ди. Җәннәткә керәчәк ди. Демәк, салават әйтү, мөхтәрәм кардәшләр, инде ул фәрештәләрнең макталуына китерә. Безне фәрештәләр мактый һәм Аллаһ Тәгалә безгә үзенең җәннәтен насыйп итә ди. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, әле бер өлеше генә шулай бит хадисләрнең, салават әйткән чиракта. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә инде безгә буш вакытларыбызда нәрсә әйтергә белмәсәгез, нинди зикр әйтим дип уйласагыз, салават әйтергә кирәк. Салават менә шушы вагъда әйтелгән күп кенә шушы Аллаһның рәхмәтләрен, күп кенә дәрәҗәләрне безгә җиткезә икән. Иншаллаһ, рус телендә сөйләп китербез. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о салавате пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи ва саллям. Потому что, как мы с вами говорили, идет месяц Раби'уль Ауаль, проходят вечера Маулид, люди собираются, чтобы восхвалять пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Восхваление пророка саллаллаху алейхи ва саллям бывают по-разному. То есть можно восхвалить, как это идет в сунне, то есть словами саллаллаху алейхи ва саллям. Есть очень много разных интерпретаций. Слов салавата очень много на самом деле, фраз. Вы можете найти это в интернете. Если арабским владеете, то еще больше найдете фраз, какие можно салаваты говорить. Самый хороший салават — это вот то, что мы говорим в намазе. Что у нас в намазе говорится, если вы не знаете каких-то других салаватов, спокойно можно это говорить. Если вы говорите, вот это одно и то же, постоянно повторять, в этом ничего нет плохого. Наша жизнь — это повторение. Поклонение — это повторение. Вот, например, Коран. Там 114 сур. Вы их всех выучили, да? И каждый день читаете. Ну, получается, вы повторяете одно и то же? Вам что, нужен еще один Коран? Нет, конечно. Или, например, слова «Ля иляхаилляллах». Или сура Фатиха, например. В каждом намазе по несколько раз мы повторяем эту суру. Мы же не говорим, нам надоело, почему бы другое, там, например, да, не говорить. Всю жизнь мы будем повторять эту суру. Даже есть хадис, где сказано, что без Фатиха намаз недействителен. Поэтому мы эту Фатиху будем читать до конца своей жизни. Будем постоянно повторять одно и то же. Поэтому, если вы повторяете один и тот же салават каждый день по 100, по 1000 раз, в этом ничего страшного нет. В этом и есть и суть религии. Мы повторяем, мы говорим, и нам это не надоедает. Мы говорим простые вещи, истинные вещи, и нам это не надоедает. И это Аллаху не надоедает. Как сказал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, пока вы делаете добрые дела, Аллаху не надоест вас вознаграждать, пока вам самим не надоест делать добрые дела.
Аллах Тагаля не дает, он не скажет, о, опять там, да, добрые дела делает, ну ладно, ладно, на тебе там, да. Такого нет. Аллах с удовольствием вознаграждает тех, кто делает добрые дела. Поэтому, ну, если мы говорим салават, один и тот же салават там по миллиону раз, в этом ничего плохого нет. Как вы знаете, салават говорят на небесах. Аллах Тагаля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, инна Аллаха ва маляикатаху юсаллюна алян наби, что Аллах и его ангелы восхваляют пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Как, что значит восхваляют? Мы говорим восхваляют. Но некоторые это слово салля юсалли переводят как молится, потому что этот глагол употребляется для намаза. Например, Ахмад салля. Ахмад прочитал намаз. Если мы скажем Аллаху салля, как будто Аллах прочитал намаз, получается. Если мы будем переводить вот дословно. Дело в том, что слово салля юсалли или салят это относится к не к намазу. Это потом намаз был назван этим словом. Салля юсалли, то есть в этом значении имеет как бы слово восхвалять. Восхваление Аллаха субханаху ва тааля пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи ва саллям это что? Это восхваление его перед ангелами, например. Или желание, или одаривание милостью. Ангелы восхваляют пророка саллаллаху алейхи ва саллям, делая дуа, прося за него истигфар, прощение. Когда мы говорим салават, значит мы делаем дуа за пророка саллаллаху алейхи ва саллям и за его семью, то есть просим милости у Аллаха. Можем делать дуа, то есть, как обычно, да, а можем сказать словами, фразами, которые употребил сам Аллах Тааля или посланник саллаллаху алейхи ва саллям, то есть словами саллаллаху алейхи ва саллям. И это будет более приемлемо и лучше. Что вы можете пожелать сами пророку саллаллаху алейхи ва саллям? Что вы можете ему пожелать? Рая? Он и так в раю. Ему гарантирован. И так далее. То есть, что вы можете? Чтобы у него не было мук могильных. У него их нет. Прощение. Аллах его простил при жизни. Что вы можете ему просить? Поэтому, пока вы гадаете, думаете, можно просто сказать саллаллаху алейхи вассалям. И Аллах Тааля одаривает теми милостями, которые обещал. Дорогие друзья, есть хадисы, которые нам говорят о достоинстве салавата. Что дает нам салават, когда мы говорим? Когда мы кого-то восхваляем в этом мире, все равно что-то нам за это перепадает. То есть вы, например, хвалите начальника, да, что-то перепадает вам. Он вас не наказывает, там, по карьере продвигает там, или еще что-то. Поэтому для людей это обычное дело хвалить кого-то. Очень часто мы хвалим недостойных людей. Для каких-то, то есть для наших по своим интересам. Что-то хотим выгоду извлечь из этого. А иногда из-за нашего своего высокомерия мы не хвалим тех, кто достоин этого. Мочу я и буду хвалить, кто он такой-то, да? Хотя он достоин. Пророк саллаллаху алейхи говорил, что достойным надо говорить и спасибо, и слова хвальбы там и так далее. Это нормально. Это нормально. Все зависит от того, насколько твое сердце испорчено или чистое. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, заслуживает всех похвал. Вот любых похвал. Он действительно это заслуживает. Потому что мы с вами говорили, что он любит нас больше, чем наши родители. И Аллах Тааля любит своего посланника, саллаллаху алейхи вассалям, больше, чем всех остальных. Поэтому мы должны любить его в любом случае, так как его любит Аллах Тааля. И его семью, и сподвижников, и тех, кого любил пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому мы исследуем сунни. Мы следуем сунне из-за любви к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и к его посланникам. Не просто так. Вот я делаю там то же самое. Потому что в этом мире, как его ты любишь, ты стараешься угодить этому человеку, да? Либо повторять, что он делает. Например, дети подражают своему отцу, там, да, очень часто. Там, девочки своим матерям. Очень часто подражают своему кумиру фанаты. Они любят, потому что этого человека. И ничего плохого нет, если мы будем подражать пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Даже в мелочах.
в одежде, в поведении особенно и так далее. Это называется сунна. Мы это делаем из-за любви к Нему. Но из-за любви к Нему, саллаллаху алейхи вассалям, Аллах Тааля нас самих одаривает. То есть мы получаем из этого выгоду больше. Фанат, например, который подражает кумиру, он что получает от этого? Ничего. Кумир даже не знает о его существовании и знать не будет. Там девчонки стоят, там оделись специально, да, перед каким-то рок-звездой, поп-звездой, может, заметит, замуж возьмет там, да. Таких, как ты, у него, пачками, штабелями вон там за сценой стоят. Да, может быть, одной из этих вагончиков в этом паровозе. И то рады этому. Это может быть, если ты хочешь вот такую пользу получить. А от того, что мы восхваляем пророка, саллаллаху алейхи вассалям, мы сами получаем большую награду. И поэтому это в наших же интересах. Не восхваляет пророка, саллаллаху алейхи вассалям, как говорил пророк, саллаллаху алейхи вассалям, да, жадные только люди, очень жадные, у которых сердца черные, которые не могут вообще кого-то похвалить. Потому что они как шайтаны и иблисы, они только думают, что они только достойны хвальбы, восхваления. Только чистые сердца восхваляют пророка, саллаллаху алейхи вассалям, от любви к нему. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил даже: если кто-то будет восхвалять меня утром 3 раза или вечером 3 раза из любви к ним ко мне и потому что скучает по мне, то Аллах Тааля примет его духа, молитвы. Любя восхваляет. И таких хадисов очень много. Посмотрим, что говорят нам такие хадисы. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: кто скажет мне один салават, Аллах Тааля восхвалит его 10 раз. То есть ему будет 10 салаватов. Кто восхвалит меня 10 раз, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, то Аллах Тааля восхвалит его 100 раз. То есть умножается на 10 здесь. Постоянно. И кто восхвалит меня 100 раз, тому Аллах Тааля напишет между глаз, то есть на лбу, ему будет поставлена печать, грубо говоря, на лбу, что у него он не будет, точнее, он будет спасен от лицемерия и от огня. То есть гарантия этому человеку, если человек восхвалит пророка, саллаллаху алейхи вассалям, 100 раз, да, то на лбу у него будет печать, что он не лицемер и что он избавлен от огня. Это справка. Мы же все хотели взять справку. Пойти в рай, да? Все говорят: вот справки такой нет, там у кого есть справка, что он войдет в рай. И такая справка, оказывается, есть. На лбу написано. Ультрафиолетом посмотрите там у себя дома. Может быть, там что-то написано. Если вы там найдете 3 буквы К, Ф, Ра, лучше не читайте тогда, да? Аллаху а'алям, а'удзу билля. Конечно, эта надпись не видна. Это надпись духовная. Аллах Тааля, значит, этого человека избавляет от лицемерия. Кто 100 раз говорит салават? 100 раз в день. И что? Это еще не конец. И в судный день Аллах Тааля поместит такого человека с шахидами. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Фаакфиру мина саляти алейя». И поэтому, говорит, побольше говорите мне салават. Каждый раз, когда вы меня слышите обо мне, то есть имя мое упоминается, говорите салават побольше. Это, говорит, для вас прощение грехов. Для вас это прощение грехов. Вот так, дорогие друзья, достоинство салавата. Мало это или много? Это очень много, дорогие друзья. А сколько времени занимает в день по 100 раз сказать салават? Ерунда. По 100 раз сказать салават, это немного времени занимает. Мы больше матом ругаемся в день. Это бесполезные слова, говорим больше. Больше даже получается у нас, чем сказать салават. Можно просто заменить салават, и на лбу будет надпись другая тому.
Также Пророк саллаллаху алейхи говорит, вот то же самое, да, кто там скажет 10 там и так далее, плюс прибавляется. «Ман салля алейя альфа марра», и кто скажет салават мне 1000 раз, Аллах сделает запретным его тело для огня. То есть он в огне не окажется, то есть в аду не окажется. Аллах Тааля укрепит его твердым словом в этой жизни и в ахирате, когда он будет давать отчет. Аллах Тааля укрепит его твердым словом. И салават его в судный день будет для него освещением сирата. То есть сират, вообще судный день, будет темнота. Наступит темнота, когда мы воскреснем. И только те, у которых есть благие дела, они будут освещать ему. А остальные будут в темноте, во тьме, вообще не знают, куда идти, что, как. То есть, вы сами понимаете, да? Когда вот оказываетесь в полной темноте, это просто дезориентация идет. И вот здесь салават освещает нам сират, мост, на расстоянии 500 лет. И Аллах Тааля за каждый салават построит в раю замок. Для того, кто говорит салават. За один салават замок. Проще дом никто не строил. Легче не бывает дом построить, понимаете вы? Как можно дом построить, сказав один салават в этом мире? Никак. Это в сказках только, да, там кольцо одеваешь, и 3 гнома выскакивают. Что старый хозяин надо? И потом ты уже там говоришь, что ему хрустальный дворец, там хрустальный мост и так далее. Это в сказках только бывает. Но это, оказывается, не сказки, это реальность. Это наша реальность, когда Аллах Тааля нам это дает в загробном мире, то есть в ахирате. Также Пророк саллаллаху алейхи говорит, кто скажет мне салават в день 1000 раз, не умрет, пока не увидит свое место в раю. Попробуйте, дорогие друзья. Кто-нибудь, хотя бы один, сделайте этот, да, эксперимент. Хотя бы один. Я уж не скажу там все, да? Но хотя бы один человек, кто-нибудь, и расскажете потом, увидели вы свое место в раю или нет. Сказал ли Пророк саллаллаху алейхи правду? Конечно, он правду сказал. Но будут ли те, которые 1000 раз в день могут сказать салават Пророку саллаллаху алейхи вассалям? Также Пророк саллаллаху алейхи говорит, кто говорит мне салават в день 100 раз, Аллах Тааля исполнит его 100 желаний. То есть 100 проблем решит, 100 нужд Аллах Тааля удовлетворит у этого человека. И одно из них – это что? Это избавление от огня, как мы уже сказали. Есть проблемы, надо говорить салават. Не можете решить что-либо, какую-то проблему, надо говорить салават, и Аллах Тааля помогает решить этот салават. Джибрил алейхиссалям сказал Мухаммаду: «О Мухаммад, Аллах Тааля сказал, «Ман салля алейка гашра маррат», кто 10 раз будет говорить тебе салават, тому Аллах Тааля гарантирует безопасность от его гнева. То есть от гнева Аллаха Субханаху ва Тааля. Гарантия. Что надо? Всего лишь сказать 10 раз салават в день. Также сказано Абу Кахилю, сподвижнику, рады Аллаху анху, «Ман салля кулля яумин саляфа маррат», кто в день 3 раза будет говорить салават, каждую ночь и каждое, то есть утро. Нет, здесь сказано саляфа маррат ва кулля. Да, утром 3 раза и вечером 3 раза, которые я говорил, да? Что будет этому человеку? Любя Пророка, саллаллаху алейхи, скучая по нему, то право у этого человека перед Аллахом на что? На прощение его грехов. Этой ночи и этого дня. То есть достаточно сказать 3 раза салават утром и вечером, любя Пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и грехи этого дня и этой ночи Аллах Тааля будет прощать. Имеется в виду мелкие грехи. Также, дорогие друзья, Пророк саллаллаху алейхи говорит, у кого есть какая-то нужда, то есть нужда застала человека, и он не может решить эту проблему свою, никак не открывается путь, дорога, да?
пусть побольше говорит салават, мне говорит. И тогда его печали, тревоги, проблемы, говорит, уйдут, у него увеличится пропитание, и его нужды удовлетворятся. Что нужно сделать, чтобы проблемы... Побольше салават, говорите салават. Чуть-чуть время появилось, говорите салават. И тогда проблемы наши решатся. Дорогие друзья, вот здесь сказано было настолько много, так скажем, да, салаватов, достоинств про салават, точнее, что мы можем решать свои проблемы, дорогие друзья, просто так, как щелкая семечки. Ни у кого нет такого оружия, как у мусульман. Ни у кого. Никто вам не говорит, как можно решать вот свои проблемы жизненные так просто, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Вы потратите миллионы. Миллионы вы можете потратить. Вот там интервью берут, один человек говорит, ну сколько там ты потратил деньги на обучение, на эти все, саморост, туда-сюда и так далее, да? Этому отдал, говорит, 300 тысяч, этому 500 тысяч, этому миллион, говорит, отдал, там Блиновский туда-сюда. Ну, полно же этих людей. Ну и как? Разбогател? А здесь ничего платить не надо, дорогие друзья. И Аллах Тааля нам дает, вот здесь сказано, да, вот понимаете, вот по-арабски, когда говоришь, фаиннаха такшифуль хумум, валь гумум, валь куруб, то есть все проблемы, печали, тревоги, проблемы, все абсолютно. Вот что у тебя есть, скопилось над тобой, что тебе мешает, что тебя тревожит вообще, сердце и жизнь. Все, говорит, Аллах Тааля поможет решить, когда мы говорим салават пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Это ли не чудо, дорогие друзья? Это ли не спасение? Это ли не выход в нашей сейчас вот тревожной жизни из наших проблем? Это выход, дорогие друзья. Поэтому, вспоминая вот это, почему мы вспоминаем о салавате? Вот каждый себя должен спросить, сколько раз в день вы говорите салават? Сколько раз в день? Есть ли у вас привычка говорить хотя бы 100 раз в день салават? Хотя бы минимум 100 раз. Введите эту привычку. Много времени не займет, дорогие друзья, на самом деле. Но пользы вы ощутите огромную. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء